Бүгінгі пресс-конференция Булгар радиосының милли музыка премиясы тапшыру тантанасына бағышланған. Bu proyektің başında, Bulgar radiosu milli muzika pремиясының тапшыру тантанасының başında еді біздің Bulgar radiosunda ama kadar 20 ғасыр resultlarında шығып кеткен музыкалистер хиттар барады. Радио эфирінде барды. Hem de биылдан ол біздің экранға шықты. Біз тыңдаушыларға радиода болған уақытта тыңдаушыларға 10 жарна тәқдим етіп, олар арасынан ең яхшы тоғысын келесі атнаға қалдырып, шулай атна сайын бірер жарна шүріп қалдыра барып, шундай сайлау өткәрді. Біріншіден, бұл халық дауыс берген, бұл бірінші. Екіншіден, жырларны біздің мекенде радиода, телевидениеда, худсовет деп айтамыз енді, әлбәттә біз әрбір жырны радиода болған болса да бәрібір телевидение вариантын біз шул біздің кеңесшімде қараймыз. Шунан соңына эфирға шығар. Менә бұл тантанада көп кенә біздің ижади коллективлар катнаша, біз мұнда бір генә коллектив белән җитешмәдек. Иң беренче чиратта бүтән җырчылар тере тавыш белән җырлыйлар һәм берничә номер безнең оркестр белән һәм тере ансамбль белән була. Оркестр ля прималары һәм ике җыр безнең Расим Ильясов җитәкчелегендә Казан нуры ансамбль белән җырлаячак. Күпчелек номерлар безнең хореографик, конечно, шундый постановочный дип әйтәбезендә номерлар була. Менә бу церемонияның төп максаты менә бу җырчыларны гына, лауреатларны гына түгел, авторларны күрсәтү. Сценарий нәрсә ул? Ул беренче чиратта минем уйлавымча тантанадан бер атмосфера булдыру. Бу кем кайчан чыга, кем кайчан керә, кем нәрсә әйтә дигән моментларына түгел. Ике кеше яздык без аны. Кешебез сценарийны язган, ул шулай журналист һәм ул сезнең арада булып тора. Шундый генә Җәлил журналист та, шагыйрь, сынан без беләсез. Бүтән без хыялланган советлар карашын күбрәк кызыксынды. Чөнки теге монда акча белән дә милли танышлык буенча керү мөмкинлеге юк иде. Йөрәктән йөрәккә барып җиткән җырлар һәм алар барысында халык сыйлап алган җырлар. Менә шундый чын җыр бәйрәме җитмәде. Барыбер безнең татар җыры, без аны беләбез. Татар җыры, ләкин татар җыры ул анда бит мин мәсәлән белмим, нинди ишек артларында, нинди законуарный система белән анда җырчыларның сайлап алынуы ул безгә барыбызда билгесез. Кай вакыттан да чыга җырчылар, мәйтәм, ничек аны халык сайлап ала иде мондый җырчыны дип, үзем гаҗәпләнеп шакка турыдым. Ә монда прямой эфирда халык шунда ук biz тавыш бирүне күрәбез. Мин һәр атна карап бардым. Һәм монда тамашачы иң мәгънәле, иң җитди җырларга өстенлек бирә. Беләсезме? Бу бит халык димәк үзе худсовет булып утыра бит монда. Бераз гына мөнәсәбәтләре начар булса, бөтенләй ул хит-парадка эләкмәвем бар, ә мондалай түгел. Халык турыдан-туры эфирда турыдан-туры тавыш җырлау белән сайлап алды. Бұл мөселмәндә кассада булган билетлар 1 меңнән 2 меңгә. Пирамида өчен бу зур түгел. Milli muzikadagi siz o'zingizga zo'r javoblылык аласыз кебек. Milli жанлы безнең шәхесләр бар, һәм аларның күңел кылларын селкетеп, аларда ниндер ачулы яки инде кире фикерләр тудырмассызмы? Зур җаваплылык түгелме milli дип язу? Татар музыкасы ул аңа бер әйтеп алмаган татар музыкасы. Нинди ул татар музыкасы? Мин язган музыка. Халык җырына бик күбәләдем. Әллә инде Бакировларның әсәрләренә, Зәйдәшевләрнең әсәрләренә. Татар музыкасы ул гомумән нәрсә? Милли дигәндә біз шул халык җырларында саныйлабыз, безнең клип, шул без Бакиров әсәрләрендә саныйлабыз, Сарасаев әсәрләрендә саныйлабыз, безнең милли. Шуңа күрә монда милли ул ничектер гомуми алганда ул аңлаешлырак, ул төсле. Безнең концерт рәвешендә дәвамында дип әйтгәндә biz bir сорауга җавап эзлибез. Бу сценарийның төп фикере дип әйтик. Сезгә нинди җыр кирәк дигән сорауга җавап эзлибез. Тавыш бирүләрне цифровой технология компаниясе кабул итә. Ягъни biz турыдан-туры эфирда берничек тә бер тавышны да үзебез бирә алмыйбыз. Бу цифровой технология компания аша бирелгән, кабул ителгән тавышлар безгә тапшыру ахырында
улай биреләчәк. Шуңа күрә монда бу тавыш бирүнең гаделлеге шуннан күренә, компания тарафыннан бернинди үзгәртмә кертеп булмый эфирда.